Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар. Яңа гасыр каналында Кым сәгате тапшыруның чираттагы чыгарылышы. Бүген студиябызның кунагы танылган композитор, музыкант, аккомпаниатор, Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе, Татарстанның халык артисты Фәрит Хатипов. Фәрит абый, исәнмесез? Исәнмесез, Данил. Исәнмесез. Фәрит абый, менә моннан бер 5 ел элек сезнең 70 яшьлек юбилей кичәгездә шундый бер фикер сүз яңгыраган. Милли сәнгатькә тугры калган соңгы магиканнарның берсе. Рәхмәт. Моны инде сез ишеткән булгансыздар. Инде 5 ел узып киткән, инде чираттагы юбилей узды быел. Сез үзегез ничек кабул итәсез соңгы магикан дигәнне? Соңгы дигәнчедән кабул итәсең инде, шулай язган бит, шулай язган. Менә кызганыч тегеләрнең китүе. Менә әйтик инде, Сарапа халык өчен иҗат итте бит инде Садыйков, Рөстәм абый, Яхин, Фасылов Әхмәт, күп бит инде Клишерев, Захид Хабибуллиннар. Менә алар заманында мин эшләдем бит инде. Алар заманыннан башлап иҗат итә башладым. Филармониядә Илһам абый, Шакировлар, Әлфия апалар белән, Филер Сөләймановлар белән, Габдулла Рахимкуллар, Эмиль Җәләлетдиновлар, Зиннур Нурмөхәммәд, барысы белән миңа эшләргә туры килде. Менә мин шуның белән бәхетле, менә шул кешеләр белән очраштым гына түгел, алар белән иҗат та иттем бит мин. Иҗат та аларга уйнадым да, бергә җырлап та утырдык. Гел сәнгать темасы булды инде ул вакытларда. Халык өчен хезмәт иттек инде. Менә милли сәнгатькә тугры калган. Сез инде зур күп шәхесләрне атап үттегез. Менә аларга алмашка бүген нинди буын килә, нинди буын килде һәм алар ни дәрәҗәдә милли сәнгатькә тугры? Алар халыкка хезмәт итәләр үзләренчә бит инде. Нишәтәсең инде аны? Замана хәзер үзгәрде дип әйтик инде. Менә хәзер халык турында уйлау дигән нәрсә кирәк, халыкка хезмәт итәргә кирәк. Менә мин әйтер идем, менә кеше бит дөньяга килә вакытлыча гына. Ул матур яшәү өчен килә бит дөньяга. Аллаһ Тәгалә менә барсын да кешегә бүләк иткән, менә бер уйлап карасаң. Айын, кояшын, җирен, суын, җир байлыклары, океан байлыклары бөтенесе халыкка бушлай. Менә кеше халык өчен хезмәт итәргә тиеш. Депутатлар дисеңме, җәмгыять дисеңме, бөтенесе халыкка булырга тиеш бит инде, бер уйлап карасаң. Яхшылык эшләргә кирәк, халык өчен тырышырга кирәк, халык өчен җырларга кирәк. Хәзер җырчыларга мин җыр бирәм дә, миңа бармый дип әйтәне кайберсе. Барса да бара торганны ала ул. Ну халык турында уйлап алмый бит ул, үзе турында уйлап ала. Менә җырчы ул нитергә тиеш. Композитор язган әсәрне җырчы русча исполнитель дип атала. Башкаручы бит инде. Башкаручы ул бөтен җырында башкара ала торган булырга тиеш, профессионал булырга тиеш дәрәҗәдә. Монсы миңа бармый дип әйткән җырчы ул җырчы түгел бит инде. Ул барсын да булырга тиеш. Булырга тиеш, тырышырга тиеш, булырга тиеш. Кәсебе аның җыр сәнгате икән, кил җырларга тиеш ул. Менә көй ягыннан, музыка ягыннан әйтик. Сез бит инде композитор буларак, менә бүген күзәтеп барасыз микән, ишетәсез микән? Бармы безнең яшь композиторларыбыз менә бүгенге көндә сезнең күзлектән караганда, менә бу милли сәнгатькә тугры, безнең халкыбыз сәнгатенә тугры. Яисә бу милли сәнгатьтән ничектер безгә аның музыкасы читрәк, ятрак, ятышы бетми дигән ниндидер фикерләр туамы? Бар инде, бар. Менә хәзерге яшьләр бит алар халык өчен дип дөресен әйткәндә, алар күбрәк бит үзләре өчен язды бит инде. Аннан соң халыкка чыгара башлар, үз кызыксынып үзләре өчен яза башлар. Аның кайберләре дөресен әйткәндә нота да белмәй бит инде. Язалар алар, бирәләр, башкаралар инде. Ну күбрәк хәзерге заманда күчте такмакка әйтәсем килә. Мин сине яратам, такмак, ну ярату әйбәт нәрсә инде ул. Ну халыкны яратырга кирәк, халык турында уйларга кирәк беренчедән. Сезнең бер фикерегез, укып кырган композитор булып булмый инде, Худайдан бирелгән талант такыр. Дөрес. Сезгә инде менә Аллаһ Тәгалә талантны кызганмаган, жәлләмәгән, менә уку мәсьәләсендә сезнең иҗат юлында белем тагында алган булсам дигән менә шундый
хисләр, шундый үкенү хисләре тумадымы тормыш дәвамында? Халык җырларымны ярата, әле урамда да танып, рәхмәт итәләр җырларга. Үкенү дигән нәрсә юк инде ул. Һәрвакыт менә исәп булдан консерваториягә да чакырдылар мине. Алмаз Мөнасиповтар, Шамил Шәрифуллиннар да чакырды. Әнә Шамил Тимур Балатовлар бит алар, Фәрит Шәрифуллиннар. Мин бит узакка барды, армиядә Тихоокеанский флотта хезмәт иттем дә мин. 7 елда барды минем уку. Казан музыка училищесында. Üzülüp торып инде. Һәр яшьләр белән дә туры килдем бит инде армиядан кайткач. Яшьләр дип инде шул 2 яшькә генә алар миннән яшь булып чыга бит инде. Менә шуларда алар музыка училищесында укыган вакытта подготовительныйга, композиторская консерваториягә йөрделәр алар. Мин йөрмәдем. Ни өчен? Мин шунда ук җырлар яза башладым. Шунда укыганда ук. Мин теориядан, гармониядан Дмитрий Андреевич Говорухин да өлкән, зур композитор бит. Шунда укыдым. Баян буенча Седоковта Виктор Иванович та укыдым. Бик әйбәт педагоглар, укытучылар миңа туры килде. Менә шул үземдә нәрсәдер булды минем. Менә шунда мин даже сүзсез җырлар яза башладым училищеда. Булай да яза алам мин дип миңа нәрсәгә шаныч бар иде. Аннан соң озакка сузылды. Чөнки армиядә да хезмәт итү, аннан соң мәдәният министрлыгы мине ул вакытта бит направление бирәләр. Укып бетергәч. Кая барасың килә дип әйттеләр, Күкмара чакырган. Мине уже беләләр. Теге җырлар һаман яратам, Гөлнарымнар, авыл кызлары чыкты бит укыган вакытта. Илһам абыйлар, Миңгол абыйлар, Таһир Якуплар җырлый башлады. Әле мин алар белән эшләмәгән бит. Укыган гына уже алар җырлый да башлады. Чакыру килде Күкмарадан, мине белеп, филармониyadan мине белеп чакыралар. Миңа әйттеләр, кая барасың килә? Комиссия. Мен әйтәм, филармонияга барам. Мин көлеп чыктым инде, класстан тегендә худсовет утыра бит, җибәрә, тегендә монда. Шәһәр кызлары инде җырлап чыгалар тегеннән. Авылларга, районнарга кирәк, музыка мәктәпләре укытучылар. Аларның барасы килми. Менә миңа бик рәхәт булды. Шулай итеп, менә уйладым инде дөресрәге. Сарапада менә бит инде композиторга укымаган. Соңыннан Союзга да алдылар бит инде Сарапа. Әнә әле Илһам абый бит интервьюсында язган бит әле. Нотаны да мин төзәтеп бирәдер Сарапага дип язган. Мин укып барам иде һәрберсен. Менә шулай була торып та үзендә талант булып Сарапа нинди җырлар язды бит, уйлап карасаң. Халык күңелен тоеп иҗат итүче талантлы композитор диелгән сезнең турында бер мәкаләдә. Әйтегез әле, менә халык күңелен тоеп, халык күңеле. Ул нәрсә ул халык? Нинди ул безнең халкыбызның күңеле? Нинди? Без инде концертларда күп йөреп, күп эшләп, мин бит инде 16 яшьтән баянчы булып эшли башладым. Әле тарихта юктыр ул. 16 яшьтән баянчы булып эшләгән баянчы юктыр ул. Трудовой белән. Әле мин шул истә калган. Теләшәдә эшли башладым, аны 2 ел сабада армиягә кадәр бу. Минем оклад карасам трудовойдан 30 сум булган. О, зур акча иде бу. Бөтен нәрсәгә җитәдер. Менә уйлап карасаң, менә ул заман коммунизмда яшәдек бит инде без. Дөресен әйткәндә, 20 ел коммунизмны күрдек. Квартплатаны белмәдек. Мин башка темага кирип киттем. Бер нәрсәне белмәдек. Шундый рәхәт, бөтен җирдә эш бар, кешегә рәхәт. Менә хәзер яшьләр, менә башка хәзер юллар ачык хәзер. Эшләгән кешегә, башы эшләгән кешегә мөмкинлек күп. Хәзер сәламәт булган кешегә хәзер үзенең бизнесын ачарга була. Бөтен нәрсән безгә эләкмәде бит. Бу заман эләккән булса, без дә эләккән булган булыр идек. Бер халык күңеленә әйләнеп кайтыйк әле, Фәрит абый. Халык күңелен аңлап иҗат иткән композитор. Нинди ул безнең халыкның күңеле, нинди ул? Күңелен сәхнәдә Илһам абыйларга, Әлфия апаларга уйнаган халыкның күңелен шул музыкант кына аңлый белә, нинди җырлар халык яратканын. Шунда эшләгән тәҗрибә буенча гына аны аңлап була. Тәҗрибә булмыйча халык күңел кем аңласын аны? Сәхнәдә булмаган музыкант, җырчы, халыкка җырламаган җырчы, алар халык күңелен аңламый, дөресен әйткәндә. Менә үзең күреп торасың, халык нинди җыр яратканны,
нинди җырга ихлас булганын халыкның. Менә халык күңел шулдыр дип әйтәм мин. Тәҗрибә кирәк моның өчен. Сәхнәдә эшләү, халык белән аралашу кирәк, халыкка җырлау кирәк. Күңел дигәннән, Фәрит, менә сезнең күңелегездә көй, җыр, музыка ул кайчан барлыкка килә? Бу бер карасаң бик гади генә сорау, әйеме? Ә бит иҗатта һәркемнең үзенең юлы, үзенең сукмагы. Ул сезгә матур шигырь укыгач күңелдә туамы көй, гашыйк булгач туамы көй, ниндидер бер кичерешләр аркылы киләме, әллә инде махсус утырып языламы ул көй? Элек махсус утырып языладыр ул, баянны кулга алып, элек тырышып. Хәзер тәҗрибә зур булгач, бик зур тәҗрибә хәзер. Хәзер мин шигырьне генә укыйм бит. Мин хәзер көненә, дөресен әйткәндә, 10 җыр яза алам. 10 җырны язам, сразу шигырь сиңа ошаса, әйтер идем мин, җырның көче шигырьдән тора, сүздән тора. Ягъни сезгә иң беренче чиратта бүгенге көндә җыр язарга этәргеч бирә ул шигырьнең сүзләре, шигырь үзе. Шунда аңлый белергә кирәк, музыка язылганнан, шуны укый гына белергә кирәк. Тәҗрибәле кеше, таланты булган кеше шуны аңлый, шуны укыганда укытуа ул. Мин компьютерга утырам да, баянда кулга алмыйм мин хәзер. Гармониясы да башта, ки да башта шуны язам. Ягъни сез инде нотага төшерәсез. Сразу баянны кулга алмыйча төшерәм. Абсолютный слух бит инде дигән сүз. Әйтегез әле, сезгә танылу кайчан килде дип әйтә аласыз? Менә шул музыканы Әүхәди бисәм вакыт иде ул вакытта. Мин Армения вакытта гына мәрхүм урыны җәннәттә булсын. Татарның бит ул татар тарихында беренче дирижер Ильяс Вакасович Әүхәди Кайбицкая хатына ана каберләрендә дә татар зиратында бит бергә яталар. Менә шундый зур кеше, биек кеше. Ягъни сез әле филармонияда эшләгән шук танылу килде дип әйтәсез. Килде, шуңа күрә бит мине Күкмара филармония чакырды. Әнә Гази Нур Фәрәкшинне ишеттеләр дә, консерваторда радиога язылды. Шәп җырды башы. Аны филармония белеп чакырды, шуның шикелле инде. Менә бүгенге көндә без әйтәбез, менә радио, телевидениянең роле көчле, сәнгатькәрләрне халыкка танытуда, әйме? Менә сезнең чорда ул ничек иде? Радио, телевидениянең роле ни дәрәҗәдә иде? Әллә инде танылу өчен артистка күбрәк халык арасында гастрольләр белән йөрергә кирәк идеме? Юк, танылу өчен халык арасында йөрү генә әз ул. Телевидениедан күренү кирәк. Күп кеше күрә бит. Миллионнар карый. Ягъни ул сезнең чорда да мөһим иде. Мөһим иде. Мин училищеда укыганда мине машина белән телевидениедан киләләр дә алып китәләр иде. Баянда ул вакытта бит концерт турдан-туры барады. Миңа түлисе юк, нидәсе. Атнасай мине чакыралар. Ой, Фәрит, кызлар училищеда. Ой, матур күрендең, телевизордан диләр. Бәйтем ямсыз микән дип уйлап куя. Шундый замана иде ул. Ул вакытта әле филармониядә эшли башлагач, Полисовка дип әйтәбез без инде. Полисовка. Полисовка барыбер үзе җырлый бит инде, бер уйлап карасаң. Шуңа тамашачының ачуы да килә бит инде. Үзе җырлый бит ул. Башка кеше җырласа бер хәл иде. Элек бит телевидениегә Полисовкаң булмаса кертмиләр иде. Чөнки техник таләпләре шундый. Анда ялгышырга, может, анасын туктатып төшерә алмыйлар бит инде. Җырчы ялгышырга. Турдан-тур. Ул вакытта менә шунысы әйбәт иде. Әле минем ставка 1 ел эшләдем мин 5 сумга. Филармониядә килгәчтә. Аннан соң 2нче елдан башланды уже 8 сум ставка. Менә шул телевидениегә килгәч, филармониядә эшли башлагач, әле җырчының, музыкантның үзенә түлидер телевидение. Хәзер киресенчә. Менә сезнең кайбер җырларыгыз татар театрлары сәхнәсендә дә яңгырый. Көйләрегез мисал өчен менә Әремисе Камал театрында сәхнәсендә яңгыраган. Ул инде ниндидер бер шундый халыкның яраткан бер хитына әверелде. Аны ул теге нәрсә дип әйтим, халык җырына әверелде. Карарсыз, бөтен нәрсәне беләсез. Мин белмәгәннәрне беләсез. Мин белмидерем әле үземнең җырларымны Әрем исемдә яңгыраганында
спектакльдә. Тинчуринда бара, бер тамчы ярату бара, Тәслимә Хәләфнеке. Онда да белмейдер үземнең җырларын, мине сорамыйча гына керткәннәр бит аны. Ягъни сез спектакльләр өчен көйләрне махсус язмадыгыз? Язмадым. Ягъни режиссерлар аларның менә шушы репертуарларына туры килерлек җыр итеп сезнең җырыгызны сайлап алган булсалар. Менә нәрсә монда. Бу җырлар мен теге укыгач, музыкаль белем булгач, мен әйтә алам инде. Лейтмотив дигән нәрсә бар. Лейтмотив ул спектакль буена синең музыкаң өзек-өзек фон булып